тапшырулар, яңа проектлар белән сөендереп тора. Тиздән каналыбызда шундый кызыклы бер тапшыру чыгачак. Шул хакта сөйләшү өчен Яңа гасыр каналының әдәби-музыкаль тапшырулар дирекциясе баш мөхәррире Фәридә Вәлиәхмәтованы чакырдык. Хәерле көн, достым. Хәерле көн. Исәнмесез, Илдар, исәнмесез Ләйсән. Фәридә тохватулын дисәң, мөгаен тамашачылар яхшырак белә торганнардыр дип уйлыйм инде. Үз коллегабыз буларак рәсми фамилияңны әйттем. Фәридә, гаилә учагы дип бөтен кеше анонслардан да күрде инде. Ана бик күп кенә кеше сорый да башлады, ниндирәк тапшыру икән дип. Менә үзебезгә дә бик кызык. Ниндирәк тапшыру булачаксың бу? Дөрестән дә инде хәтта менә үземне белгән тамашачылар да җәмәгать транспортында килгәндә дә яңа тапшыру эшли башлагансыз икән, яңа проект, кайчан булачак, ниндирәк эштәлекле дип сораштыралар. Бу әлбәттә мине бик сөендерә. Гаилә учагы дигән инде бу исеменнән үк аңлашылып тора. Гаиләләргә багышланган, безнең бик матур форматта эшләнгән, хәтта форматын да әле аңлатып бетереп булмый, кечкенә генә фильм дип әйтсәк тә була, менә шушы гаилә тарихына багышланган чыгарылышлар булачак. Ул әлбәттә менә шушы Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясының һәм Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе белән бергәлектә эшләнгән уртак проектларыбыз. Әлбәттә инде бик җаваплы эш һәм бик вакыт ягыннан да, көч ягыннан да вакытны күп таләп итә торган проектларның берсе дип әйтер идем. Планнар, әлхәмдүлилләһ шөкер, зурдан. Инде барысына да акланырга насыйп булсын. Алдан кычкырган күкенең башы ярыла дип әйтәләр бит, шуңа күрә инде без алдан алай ук инде әлегә әйтмибез. Җайлап кына менә шулай әкрен-әкрен, адым-адым эшләрбез дип уйлап торабыз. Тапшыруның инде авторы алып баручысы мин булсам, безнең бик тәҗрибәле режиссерыбыз Найля Нургали кызы Сабитова, Татарстанның Атказан сәнгать эшлеклесе, бик зур матур команда безнең, операторларыбыз, тавыш режиссеры белән, монтажерларыбыз белән бергәлектә менә шушы иҗат җимешен инде Аллаһы боерса 18 февральдә беренчесен тамашачылар хузурына тәкъдим итәбез. Ул безнең Татарстан каналында, ТНВ Татарстан каналында 13 сәгать 30 минутта эфирга чыгачак, ТНВ Планета каналында якшәмбе көнендә, ягъни 19 февральдән башлап 13 сәгать 20 минутта һәм чәршәмбе көнне 20 сәгать 30 минутта тәкъдим итәрбез дип торабыз инде. Бик дулкынланабыз әлбәттә. Яңадан төшерәсе гаиләләр бар бит инде, алар белән сөйләшүләр алып барганда, ай, планканы зур куйгансыз диделәр. Җәлил хәзрәт Фазлыев, Гөлфәния ханым белән менә аның гаиләсе турында беренчесе, чөнки бер йортта ничә буын вәкиле бик матур итеп тормыш итә. Инде Аллаһка тапшырып, менә шушы видеоязмабызны, шушы тапшырыбызны тамашачылар күрә алачак бу атнада. Аннан соң без инде Салават һәм Гүзәл Миннехановлар гаиләсенә дә тукталдык, чөнки алар гаиләсендә бик истәлекле менә шушы шәҗәрәгә кагылышлы материаллар саклана икән. Алар хакында безнең тамашачылар белә алырлар. Тагын бер гаилә безнең Кытайда туып үсеп, Татарстанга килеп, гаиләле булган татар егетләре турында. Менә берсен кем икәнен әйтмим. Анысын күзәтеп барыгыз. Тапшыруның битен беренче асылын кыйммәтен әйтеп китү кирәктер. Гаилә кыйммәтләре дигән әйбер безнең соңгы елларда көнбатыштан килгән салкын җилләр белән югала бара сыман. Теге ата улны, ана кызны белми торган заманда яшибез дип әйтәбез. Һәм мондый проектлар алар инде кичә үк кирәк иде. Бүген генә түгел, кичә кирәк иде. Ләкин без инде соңга калмаганбыздыр дип уйлыйм. Монда тапшыру дигәндә барда тәти кәнфит кебек кенә булырга тиеш түгел. Менә бу минем карашым инде бу. Ниндидер катлаулы хәлләрдән, ниндидер кытыршылыклардан, чөнки бер йорт эчендә ничә буын вәкиле яши икән, ул әлбәттә каршылыклар булмый калмый. Менә шушы кытыршылыклардан, күңелдәге менә шушы әйтеп бетерәсе килгән сүзләрдән, шушы ситуациялардан, хәлләрдән алар ничек чыгалар? Менә шул хакта инде ачылып сөйлиләр. Фәридә, әмне әлеге тапшыруның геройы булыр өчен кеше нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең QR кодлар аша киреп, социаль челтәрләребезгә язылып ишетә алачаксыз. Хезмәттәшебез Фәридә Тукатуллина белән сау булыгыз.